Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Birinchidan albatta endi sizni o'zi bizning masjidimizda ko'rganimiz bek shod. Nihoyat bizning hali birinchi taqir butun anilarni jiyib, mana bolalar o'qigan bolalarning anilarini jiyib, birinchi taqir mana biz bo'lay deb endi va'zlabda ham master klassda yasab sizni mana shulay kichkinagina anilar kuni bilan endi tabriklab ketirga bo'ldi. Shunga ko'ra endi albatta narsa turunda biz сөйләшәбез дигән сорау тугачтан без бит инде әни әтиләр иң беренче чиратта уйлыйбыз һәм үзебез дә кайчандыр балалар булгачтан уйлыйбыз инде үзебезнең балаларыбызның тәрбиясе турында. Әлбәттә әти әниләргә бигрәк тә әниләр тәрбия белән шөгыльләнә, чөнки безнең шәригать хатын кызларыбызга ике генә бурыч куя, беләсез, әйме? Biz indi аны никахта да сөйлибез. Ике зур бурыч, гаять зур бурыч куя. Biz indi ирләргә әйтәбез, сезнең бурычларыгыз күбрәк дибез. Ну, количество ягыннан алар күбрәк, ләкин хатын кызның ике төп бурычы бар. Беренчесе хәерле хатын булу һәм икенчесе хәерле әни булу. Әлбәттә, хәерле хатын булуның дәрәҗәсе зуррак. Без аның турында да сезнең белән сөйләшеп китәбез, чөнки Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, әгәр диде хатын кыз бу дөньяда килгән дөньяда аның өстенә куелган фарызларны үтәп яши. То есть намаз укый, ураза тота, мөмкинлеге бар икән хаҗга бара, мөмкинлеге юк икән, аның өстендә андый бурыч юк. Мөмкинлеге бар икән закат түли, мөмкинлеге юк икән, аның өстендә андый бурыч юк гомумән. Ләкин Аллаһ Тәгалә кушты, ул намаз укый. Бүләк итеп бирде, гыйбадәтне ул уразатта һәм ире аннан канәгать икән. Вот хатын буларак аңа бер нинди претензия юк гомумән. Су әлхәмдүлилләh. Үлер алдыннан әйтәм уланы, уйлыйм уланы гомумән, но бергә яшәгән дәврдә хатын буларак ул аннан канәгать. Бу хатын кызга кыямәт көнендә иң зур дәрәҗә бирелә. Кыямәт көнендә иң зур дәрәҗә нәрсә? Җәннәт. То есть әйтәләр, менә җәннәтнең 8 ишеге, кайсыннан телисең, шунсыннан кер. Мөмкинлек бирелә бу хатынга иң зур дәрәҗә сайлап алырга. Кайчан әйтәчәкләр кемгәдер, син пока менә монда басып тор 500 ел. Әле без сиңа да бирәмсез. Или шундый шатлык булачак кешегә кемгә әйтәләр, менә бу ишектән кер. Кемгә үзенә күрсәтәләр, бик күп кеше гомумән җәннәтнең ишеген түгел, анда исен дә, төсен дә һәм бер нәрсәсен дә татымаячак, ул аны күрмәячәк тә. Ләкин бу хатынга әйтәчәкләр, үзең сайла. Бу әлбәттә инде иң зур дәрәҗә булачак, шуңа күрә икенчесе бу инде безнең тәрбия. Чөнки biz менә бүген балаларны тәрбия белән шөгыльләнергә тиеш. Ни өчен без тәрбияне бүген күтәрәбез? Чөнки безнең ирләр дә, хатыннар да үзләренең бурычларын белмиләр гаиләдә. Һәм яшьләр менә килгәчтән күп вакытта ни өчен бу сорау туа? Безгә мәчет булгачтан бик күп никахка киләләр. Һәм никахка килүчеләр кемнәр дип уйлыйсыз? Иң беренче никах безгә никах кирәк иде. Хәзрәт, никах укый алмассыз микән дигән сорау белән кемнәр килә дип уйлыйсыз? 80%. Кызлар. 80% кызлар килә. 20%, әле белмим 20% бармы анда юкмы? Мин инде гади математик исәпләү буенча гына исәпләйм. Егетләр үзләре бик сирәк чыгалар, хәзрәт. Безгә никах. Кайчан егетләр миңа шалтыраталар, язалар, мин инде сикерәм шатлыгымнан. Чөнки кызлар язалар, безнең администраторга язалар, мәчетнең телефонына миңа язалар. Мин хәзер ахыргы вакытта башта әлбәттә уйлыйдырым, ничектер инде, нормально кызлар, егетләр, кайчан кызлар киттеләр. Мин дә алардан сорыйм, ни өчен син менә үзең алдың бу сорауны шишуны үз өстең алдың? Берсе әйтте, мин ди хәзер аңа тапшырсам ди, ул ди аны алып барып чыга алмаячак ди. Вот миңа ничек кирәк, ул аны алып барып чыга алмаячак ди. Мин дә уйлыйм, әле никах булмаган. Әле бергә яши башламаганнар, ләкин уже булачак хатынның иренә карата недоверие, ышанмау. То есть бу провалит бу точно хәзер миңа тапшырса. Лучше үзем алам да, мин дә әйтәм, кызларга әйтәм, бирегез минем телефонны егеткә, үзе шалтыратсын, чыксын, сөйләшсен. Пусть сам решает менә бу сорауны. Сезнең әле әйтәм никах булмаган. Сез хәзер мондый сораулар белән шөгыльләнәсез, шишәсез. Аннан соң әйтәм нәрсә китә. Аннан соң балалар кайда укытырга, ничек укытырга, кая бирергә, нишләтергә. Бөтен сорауларны хатын-кызлар кайчан үз эшләренә алып бетерәләр.
әле соңрак килербез, аннары нәрсә була, кайчан хатын-кыз полностью бүтән сорауны ир-ат чишергә тиеш булган сорауларны үз өстенә алып бетергән. Шуңа күрә, әлбәттә инде без уйладык, димәк безнең кияүгә чыга торган кызлар да, егетләр дә безнең үз бурычларын белмиләр. Беләсезме, нәрсә шатландыра? Бер генә диндә, намазда, алар аерылып торалар бит инде, диндә, намазда, то есть инде яулык япкан яшь кызның килгәне юк. Аларның гадәттә килә егетләр. Белмим, бу кызларның нәтиҗәсеме, яки инде аларга шундый егетләр туры киләме? Ләкин диндә булган, инде бәлки гаиләдән дини тәрбия алгандыр, бәлки үзе өйрәнгәндер, ләкин алар бер вакытта да килмиләр үзләре. Гадәттә киләләр аларның инде өйләнергә тиешле егетләре. Шуңа күрә бу әлбәттә шатландыра. Бу безнең инде динебезгә кагылышлы. Чөнки динебездә безнең 100% тәртип. Әгәр дә без нәрсә беләндер шөгыльләнергә телибез икән, гомумән бу дөньяда яшәүебезнең бик җиңел түгел. Бу дөньяда яшәргә телибез икән, чөнки бала бу дөньяга килүдә, кайчан сез балагызны кулыгызга алдыгыз, шундый сорау бер кешедә дә тумый. Нишләтергә монда эше? Вот Аллаһ Тәгалә шундый мөмкинлек бирде әниләргә, бу әни булу хукукы, әни булу дәрәҗәсе. Һәм вот Аллаһ Тәгалә бирде бала. Нишләтергә бу баланы, ничек тәрбияләргә бу баланы һәм ничек дөрес тәрбия биргә? Чөнки без һәрберебез дә ир-атлар да гаиләдә һәм хатын-кызлар да үз гаиләләрендә, без үз гаиләләребездә тәрбия алабыз. Һәм шул тәрбияне без уйлыйбыз, менә бу дөрес дип. Ләкин кем әйтә безгә, менә без алып яшәгән тәрбия бу 100% дөрес дип. Ләкин шуннан чыгып, аннан соң әни үз баласына тәрбия бирә башлый. Дөресме, юкмы икәнен беребез дә уйламый. Шуңа күрә һәрбер яңа әйбернең инструкциясе булган шикелле, кешеләрнең дә инструкциясе бар. Сез беләсез, ул нәрсә? Коръән, Әгәр дә без телибез икән үзебезнең балаларга хәерле тәрбия биргә, димәк без биргә тиеш иң беренче дини тәрбия. Менә никахтан соң бит инде шундый чор җитә, бу пар әни булырга җыена хәзер. Әгәр дә инде башлары эшләсә, теләсәләр үзләренә, алар әлбәттә иң беренче чиратта сорыйлар үзләренә бала. Дуга кылып сорыйлар, Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сораганда, бәлки сез бит инде сорадыгыз, хәерле бала үзегезгә. Нинди сыйфатлар сез керттегез, нинди сыйфатлар белән ия булырга тиеш иде сезнең балагыз? Сез сорадыгызмы? Сораган вакытта сыйфатларны санадыгызмы? Шундый булсын, шундый булсын, шундый булсын дип санадыгыз бит инде. Иң акыллысы булсын, иң тәртиплесе булсын. Бу анда, бу нинди хәерле, сез сыйфатларны үзегезнең, сезнең башыгызда бар иде, фикерегездә бар иде, сез аларны сорадыгыз. Чөнки Коръән ул бит инде без теге укып кына китә торган китап түгел. Аның белән без әле фикерләргә дә тиеш, фикер алырга да нәрсәгә чакыра безне Аллаһ Тәгалә. Коръән гомумән тора өч өлештән. Берсе безнең акыйда, безнең ышануыбыз, икенчесе анда фикъһи гамәлләр, ничек без гамәл кылырга тиеш, нәрсәләр эшләргә тиеш дөрес иттереп. Өченчесе бу пәйгамбәрләрнең тарихы. Это история. То есть кемдер әйтергә мөмкин, акыйда вероучение, ышану, Аллаһ Тәгаләгә ышану, аның сыйфатларын аңлау, фәрештәләргә, китапларга, пәйгамбәрләргә ышану, без аңлыйбыз моны. Фикъны шулай ук аңлыйбыз. Ничек без моңа ышанганнан соң, бер-бергә ышанганнан соң, ничек без дәш яшәргә тиеш, нәрсә без эшләргә тиеш, анысын да без аңлыйбыз. Тарих, пәйгамбәрләр тарихы ни өчен кирәк? Чөнки кайчандыр без яши торган, хәзерге вакытта яши торган яшәешне уже кешеләр яшәделәр. Безнең бүген килеп чыга торган сорауларны пәйгамбәрләр инде чиштеләр. Халыкларга күрсәтләр, үзләренең халыкларына күрсәтләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә пәйгамбәрләр тарихын булай гына китерми. Һәм нәкъ менә шушы сорауга, нинди без бала сорарга тиеш үзебезгә? Дәвәтиләр инде нинди онук сорарга? Чөнки сезгә иншалла әле шул дәрәҗәгә дә җитәргә иншалла Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Нинди онук сорарга, нинди бала сорарга үзебезгә? Аллаһ Тәгалә анда китерә Закария пәйгамбәрнең дугасын, инде ул Аллаһ Тәгаләдән сораган вакытта, без үзебезгә сорый торган бүтән хәерле сыйфатларны анда санап чыга. Нинди хәерле сыйфат сезнең башыгызга, фикерегезгә килә? Ул аларның бүтәнсен санап чыкты һәм ахырда өстәде шундый сүз, шундый дуга: Я Раббым, ул шундый бала булсын, син аннан үзең риза булган. То есть Аллаһ Тәгалә үзе риза булган баланы сорады. Чөнки без сораган вакытта безгә: Я Раббым, безгә бир. Бала булсынмы, йорт булсынмы, башка милек булсынмы, нигъмәт булсынмы, но беребез дә уйламый, аның ахыры нинди булачак. Вот
Аллаһ Тәгалә бирә. Ә в итоге нинди бала була ул? Нинди нигез була ул безнең өчен? Нинди машина, башка әйбер, башка әйберләр? Без аның ахырына хәле безнең уже сабырлык җитми барып җитәргә. Күп кешенең. Безгә кирәк тиз, Раббым бир безгә. Нинди бала була? Шуңа күрә бик мөһим үзебезгә сораган вакытта хәерлесен. То есть ахырда хәерле. Бу хәерле бала да булырга тиеш. Ул хәерле ир булырга тиеш ахыр чиктә, хәерле хатын булырга тиеш. Бөтен әти, әни тели баласын яхшы булып күрергә. Без йөртәбез, бөтен секцияларга да йөртәбез, спортка да бирәбез, шахматта башы да эшләсен, бишле билгеләрне генә укысын да. Бөтенебез тели менә баланы күтәргә яклап, нинди яхшы специалист булыр ул. Шуны хәлик тырышкачтын, яме? Аңа без телләрне дә өйрәтәбез, математиканы да бирәбез, логикасын да бирәбез. Ул яхшы медик булырга может. Яхшы инженер булырга может, яхшы тел белгече, укытучы. Гомумән нинди кеше була ул? Без ахыр чиктә бик аз уйлыйбыз аның турында. Яхшы укытучы булыр ул как специалист. Кеше буларак аның күңелендә нәрсә, йөрәгендә нәрсә? Ничек ул әти-әнисенең хөрмәтен инде, аның туганнарына хөрмәтен инде, аның үзара мөгамәләте дуслары белән, классташлары белән анысы турында бик сирәкләр уйлый. Яхшы специалист булудан тыш, аның иманы нинди, тәкъвалыгы нинди. Әлхәмдүлилләh, күп сүзләр монда әйтелә торган, бәлки алар сезгә түгелдер. Безгә башка бәлки контингентны җыеп, аның турында сөйләшергә кирәк булгандыр. Ләкин сез әниләр буларак, хәзер сез тәрбиялисез үзегезнең балаларыгызны. Әлбәттә, тәрбия хәзер ничек бара? Инде сүз белән түгел. Хәзер балаларга сүз белән былай эшлә, менә моны эшлә дип әйтү уже безнең, сезнең белән дәрәҗәдә инде алар антыңламый. Алар инде хәзер карыйлар, ничек без үзебез яшибез. Ничек? Без әйткәнне аннан соң үзебез кылабызмы, юкмы? Әйткәнне үзебез эшлибезме, юкмы? Шуңа күрә балаларга мөһим инде хәзер күрсәтергә. Әлбәттә, булырга мөмкин, шундый. Әгәр дә без тәрбиялибез икән кызларны, алар кызлар булырга тиеш. Чөнки кызларыбыз безнең төрле сораулар, дөньяда булган сорауларны шишеп йөрергә тиеш түгел. Кемдер минем белән килешми. Әйтәләр, минем кызым көчле булырга тиеш диләр. Чөнки көчсезлекне хатын-кыз бит инде ул слабый зат, көчсез зат. Аллаһ Тәгалә аны шулай яратты. Ләкин көчсезлекне безнең хатын-кызлар кабул итә, бу кимчелек иттереп. Ләкин көчсезлек ул сезнең преимущество. Көчлелек ир атның преимущество, ул көчле булырга тиеш. Ул багана шикелле торырга тиеш. Хатын-кыз йөрергә может кругом җеп белән бәйләп куелган ир атка. Ул йөрергә может. Хатын-кыз эмоциональный, ул истерикага да бирелергә мөмкин. Менә бу гомумән сүз, истеричка дигән мин сүзне ишеткән бар. Истерик дигән сүз гомумән кулланылмый бу гамәлдә, чөнки ир-ат истерикага бирелергә тиеш түгел. Ир-ат ул эмоциональный да, артык эмоциональный да булырга тиеш түгел, чөнки эмоциональный ул хатын-кызларга күбрәк сыйфат. Ир-ат булырга тиеш, ул хладнокровныйрак, салкынрак. Әлбәттә, сез моның белән риза булмаска мөмкинсез, чөнки эмоциялар аркылы да хис кичерешләр бирелә. Ләкин әгәр дә ир-ат гомумән хатын-кыз вакшыл булырга да мөмкин, аңа это позволительно. Но ир-ат вакшыл була башлый икән, ир-ат эмоциональный була башлый икән, ир-ат истеричкага әйләнә икән, уже ул үзе әйләнә кемгә? Хатын-кызга. Кирәкме сезгә тагын бер хатын-кызга әйләде? Вряд ли. Кайчан хатын-кыз бөтен сорауларында шишеп йөри, үзендә замыкает, уйлый, ул не справится, лучше мин хәзер бөтен сорауны алам и үзем шишәм. Аннан соң килеп чыга, что хатын-кыз үзе кемгә әйләнә? Birazdan кайчан инде все бөтен әйберне үзенә җумып бетерде, үзе шишә, үзе планировать итә бюджетны. Анда әлбәттә теге бюджет дигәндә мин инде күбрәк стратегия, например, йортны ничек алырга, нинди акчага, машинаны нинди акчага алырга, зуррак менә күләмдәге булган суммаларны ничек алырга, каян алырга, аларны ничек тратить итәргә. Әгәр дә хатын-кыз менә глобаль әйберләр турында уйлый башлый икән, әлбәттә инде аннан соң ахыр чиктә ул үзе иратка әйләнә. Аннан соң теге иратка некомфортно була башлый, икенче ир-ат белән тору. Чөнки Аллаһ Тәгалә Адәм алейһиссәламны барлыкка китергән вакытта фәрештәләргә әйтте: "Мин диде җирдә барлыкка китерәм наместник, халифа." Күп вакытта халифа дигән сүз, чөнки гарәпләрнең бүген дә бар, аларның президентларын атыйлар халифа дип. То есть это вот глава государства алар өчен. Ир-ат ул булмаска мөмкин ниндидер ил башлыгы, сезнең ирләр мәсәлән. Ниндидер район башлыгы булмаска мөмкин, республика рәисе булмаска мөмкин, ләкин алар ахыр чиктә гаиләдә баш.
башлык. Чөнки Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде. Алар башлык дигән сүз иң беренче чиратта нәрсә бу сүзгә инде без кертәбез, аның мәгънәсе нинди? Ул тот, кто берет ответственность. Ул не тот, кем раздает указания и аларның үтәлешен тикшерә, а ул иң беренче чиратта җаваплылык алучы. Сезнең ирләрегез һәм инде сезнең кызларыгызның булачак ирләре, алар җаваплылык алучылар үз өстенә. Чөнки кыямәт көнендә аларга, безгә ирләргә җавап бирергә туры килә. Әле үзебез өчен җавап бетергәннән соң булды, котылдым дип кемдер уйласа, аннан соң подожди, монда бит әле хатының бар. Давай хатының өчен. Аннан соң балалар өчен. Шуңа күрә сез бер вакытта да онытырга тиеш түгел. Сезнең ирләрегезнең җаваплылыгы бик зур. Бу дөньяда ул сизелмәскә мөмкин. Кайчан алар әле сезнең белән яшиләр, ул сизелми. Ләкин кыямәт көнендә бик авыр булачак ирләргә бу җаваплылык аркасында. Шуңа күрә сезнең ирләрегезгә ул җаваплылык өстәлгән. Шуңа Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вы сез ирләр җаваплылык алучы һәм сез җавап бирәчәк." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Сез көтүегез өчен, гаиләгез өчен үзегез җавап бирәсез" диде. Ирләргә күп бурыч та өсти. Иң беренче әлбәттә инде бу гаиләне алып бару, алдан бару сезгә кирәк түгел, әниләргә, кызларга, безнең кызларыбызны тәрбияләргә, чтобы гаиләне алар алып барлык иттереп тәрбияләргә кирәк түгел. Әгәр дә сез гаиләне алып барырга тиеш иттереп тәрбиялисез икән, без тәрбиялибез егетләрне. Без егетләргә бирергә тиеш бу тәрбияне. То есть безнең малайлар кечкенәдән белергә тиеш. Бар икән сезнең 10 яшьлек, аның улыгыз зуррак. Иләшегез аны ниндидер сорауларга кертергә, ул ниндидер сорауларда уже җаваплылыкны сизергә тиеш. Аның белән советуйтесь, киңәшләшегез. Просто аның киңәшен белергә, бу яки бу мәсьәләгә карата аның фикере нинди. Аның фикере булырга тиеш үзенең. Әгәр дә безнең малайлар тәрбияләнеп үсә икән, бу әтиләрнең дә беренчедән ялгышлыгы, кайчан без аларны бөтен әйбер белән обеспечиваем, бирәбез, һәм алар бер нәрсәдә не нуждаются, һәм аларның башлары да эшләми. Ничек табырга, нәрсә эшләргә, ничек чыгырга бу ситуациядән. То есть без аларны кайвакыт, менә мин егетләргә әйтәм, кайвакыт малайларны шундый ситуациягә куярга кирәк, что алар үзләре эзләсеннәр бу ситуациядән чыгу. Специально аларны кертергә кирәк шул ситуациягә. Чөнки безнең тормышта хәзер авырлык юк малайлар өчен. Аларны нәкъ менә уйландырырга кирәк, алар уйларга тиеш, ничек чыгырга бу ситуациядән. Чөнки безнең малайларның хәзер инде тормышлары җиңел. Кайчан алар шул тәрбия белән үсәләр, аннан соң, конечно, кыз шалтырата. Безгә никах кирәк иде. Уже малай иләшмәгән. Шуңа күрә мин әйтәм кызларга никахта: сезнең ирләрегез бер адым булса да алда барырга тиеш. Ярты адым булса да. Кибеттә барганда да алдарына чыкмагыз аларның дип. Вот бармы икән сезнең алдан? Чыгарыгыз аны алга, алдына йөгереп чыкмагыз. Алдан йөгермәгез, барсын ир. Бармы икән этегез? Димәк, этергә кирәк, бераз хикмәт кирәк. Гомумән, хатын-кызларны Аллаһ Тәгалә шулай яратты. Сезнең психоэмоциональ состояниегызда, менә кайчан без теге никахта утырабыз, мин егетләрдән сорыйм, әйтәм: "Бу сез, алар бит никахка киләләр, алар бер-берсен өйрәнәләр, карыйлар, тормыш итәргә ярыймы, юкмы бу кеше белән?" Әгәр дә аларның теге отрицательный җавап булса, димәк, алар гомумән никахка килмиләр инде, анда барып җитми. Монда алар килгән вакытта гомумән димәк, алар инде уйлаганнар һәм карар кылганнар, тормышларын бергә бәйләп алып барга. Булган сорауларына инде җавап биргәннәр. Менә әйтәм, монда егет утыра, монда кыз утыра. Син менә бу кызны, чөнки ул сорау бар Дагестанда, кайсыларыгыздыр бәлки беләдер, Мурат Алискеров дигән егет бар, ул күбрәк ислам финанслары белән шөгыльләнә. Ләкин аның бар китабы гаилә турында. Ул әйтә, Дагестанда теге өйләнергә теләгән егетләрдән мин сорыйм ди. Вот син хатын буларак аласы кызны ничек уйлыйсың, ничә процентка беләм дип уйлыйсың дип сорыйм ди. Вот процентный шкалада. Мин ул китапны укыгачтан шулай ук безнең егетләрдән сорыйм, күбесеннән инде, әлбәттә. Ничә дип әйтәләр дип уйлыйсыз? Ничә процент беләм дип әйтәләр дип уйлыйсыз сез? 50. Безнең егетләр уверены, что алар бу кызны 100% беләләр. 90-нан башлана гомумән инде, әле 90-нан бер кешенең дә төшкәне юк, бер егетнең дә. Яшьләрнең алар уйлыйлар, вроде все знаю, но может быть нәрсәдер вот калгандыр анда, нәрсәдер белеп бетермичә 1%. Вот чуть доля анда нәрсә. Өйләнгәч шул 1%-ны белеп бетерәм инде дип уйлыйлар. Аннан соң бит инде алар бөтенесе дә киләләр әти-әниләре белән, анда утыралар, уже тормыш күргән абыйлар, апалар.
Кайчан алар 90-100% дип әйтә, мин аларның йөзләренә карамыйм да даже. Мин карыйм әниләрнең, апаларның йөзләренә. Аларның сразу шунда елмаю барлыкка килә. Аннары мин дә абыйлардан сорыйм. Мен әйтәм, абый, сез менә гомер иткән, кичергән, күргән тормышны, сез мен әйтәм, апаны, менә гомер иткән апаны ничә процент беләм дип уйлыйсыз дип. Аларның инде абыйларның 50-дән артмый. Ал кемдер әйтә 25 ди, кемдер әйтә 30 ди. Ну, күбесе әйтәләр инде точно 50-дән әзрәк инде диләр. Не больше 50. Все, алар уже аңлаганнар, монда бернинди 90-да юк, 100-дә юк. Чөнки 100% кеше үз-үзендә белеп бетерә алмый. Без уйлыйбыз, без никахлап ала торган кыз, ул нәкъ безнең шикелле уйлый, нәкъ безнең шикелле фикерли, нәкъ безнең шикелле аның хис тойгылары, кичерешләре, нәкъ безнең шикелле күрә дөньяны, нәкъ безнең шикелле төрле ситуацияларга җаваплар таба. Но бу ялгыш. Чөнки табигать ирләрнең дә, хатыннарның да төрле. Табигать Адәм алейһиссаламны Аллаһ Тәгалә нәрсәдән барлыкка китерде? Балчыктан. Чөнки монда фәрештә төште, җирнең төрле почмакларыннан, чөнки безнең тәннәребез дә шуңа күрә төрле балчыкны алды һәм инде шул балчыктан Адәм алейһиссаламны иратны барлыкка китерделәр. Шуңа күрә иратның теге нигезе, вот зданиялар бар бит инде. Һәрбер зданиянең бар фундаменты, нигезе. Шул нигезенә карата аннары соң зданиены салалар. Әгәр дә кирәк икән нигез теге тирәнрәк, здание зуррак була икән, аның нигезе дә башка төрле була. Элек утыртканнар просто бүрәнәләрне җиргә генә, аннары соң инде җирләш бүрәнәләр чери торган булганнар, аннары ташка утырта торган булганнар. Шуңа күрә безне кешеләр дип атасалар да, ирләрне дә, хатыннарны да безне кешеләр дип атыйлар. Ләкин фундамент, нигез безнең төрле, абсолютно разный. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә дә, сез ди төрле ди. Ирләр, хатыннар, вы разные. Һәм иргә аңларга тиеш. Да, без шуңа күрә ирләр, без табигать буенча без гади. Без ничек күрәбез, күбебез бик эмоциональ булмаганнар. Безнең өчен нәрсә күрәбез, без шуны әйтәбез. Нәрсә кичерәбез, шуның турында сөйлибез. Хатын-кызлар андый түгел. Хатын-кызларның табигате башка. Нәрсәдән Аллаһ Тәгалә яратты хатын-кызларны? Ну, bir җирдә дә килми җирдән дип, әйеме? Шулай ук фәрештә төшеп, җирне алып, икенче җирне икенче төрле су кушып, юк. Анда килә кабыргадан, продукт башка төрле. Сез беләсез, үзегезнең инде эмоциональ икәнегезнең, интуиция сезнең зур. Аллаһ Тәгалә сезгә шундый мөмкинлек бирде, ирләрдән аермалы буларак сиземләү, хис кичерешләрегез дә сезнең башка төрле. Шуңа күрә без кичкенәдән, яшьтән аңлатырга тиеш, что безнең егетләр дә, кызлар да алар төрле, һәм алар бер төрле фикерләми. Тормышта да ситуацияны хатын-кыз күрергә мөмкин, һәм күрә ул аны бер төрле, ират күрә бер төрле. Әгәр дә уртага салып сөйләшү юк икән, аңлашу юк икән, монда барлыкка килә, аннары соңра конфликтлар. Шуңа күрә без гаиләдә конфликтларны булдырмый калуны да. Менә мин, кстати, әйттем, иратны барлыкка китергән вакытта, хатын иратны барлыкка китергән вакытта Аллаһ Тәгалә әйтте, мин барлыкка китерәм, наместник, җитәкче диде. Хатын-кызны барлыкка китергән аят шулай ук бар, сез беләсезме аның турында? Аллаһ Тәгалә Рум сүрәсендә, дә тагын бер сүрәдә бар, 7-нче аят, сүрәсенең исемен оныттым. Анда прямо килә, ни өчен хатын-кызларны яратты Аллаһ Тәгалә бу дөньяга? Кайсыгыз белә? Кайсыгыз ишеткәне бар аның турында? Бүген бишле була сразу. Юк, хезмәт итү өчен түгел. Иргә нәрсә? Тынычлык тапсын өчен. Егет, ир-ат, мин диде, сотворил из вас самих же, үзегездән үк, сезгә хатыннар, сез аларда тынычлык тапсын өчен. Димәк, әгәр дә хатын-кыз иргә тынычлык бирә алмый икән, бу функция изначально эшләми, бу аят. Уже туры килми. Менә шундый ситуацияларда була. Сез белергә тиешсез, Аллаһ Тәгалә сезне гүзәл затларны, тынычлык өчен, ирләрегез өчен, тынычлык өчен яратты. Ну, монда инде бәлки кирәк булгандыр, ирләрне дә чакырырга. Безнең әниләр көне булгачтан, бәлки күп сораулар монда ирләр өчен дә тугандыр. Бу җаваплык та, чөнки сез теге үзегез өстегездә булган бурычны үтәгән дәврдә, инде иргә тынычлык биргән дәврдә, хатын-кызның төп миссиясын аңлаган вакытта, хәлдә, әгәр дә ирләрегез үзләре өстендә бернинди җаваплылык тоймый икән гаилә өчен, сезнең өчен, сезгә әгәр дә чыгырга кирәк икән, алга тартып бару өчен, бармый бит инде болай, мин аңа тапшырдым, дальше что? Ладно, мин өйдә утырам, бөтен әйбер белән соглашаться итәм, но ул бит тартмый, монда инде әлбәттә аннары ирләрне чакырырга кирәк, ирләр белән сөйләшергә кирәк. Шуңа күрә
Иң беренче чиратта, хөрмәтле әниләр, без, сез, гомумән, тәрбия белән күбрәк сез шөгыльләнәсез. Без тәрбияләргә тиеш, сез тәрбияләргә тиеш, кызлар, кемнәр безнең аннан соң киләчәк әниләр булачак. Алар шулай ук хатыннар булачак. Алар үзләренең йомшаклыкларын белергә тиеш. Алар үзләренең диннәрен аңларга тиеш. Дини тәрбиядә һәм инде аларны, кызларны кызлар иттереп без тәрбияләргә тиеш. Егетләрне егетләр иттереп тәрбияләргә тиеш. Әлбәттә, бар булырга мөмкин шундый ситуация, әтисе юк рядом. Әти кеше ир-атны тәрбияләргә тиеш. Чөнки хатын-кыз ир-атны тәрбияләргә хатын-кызга авыр, гомумән. Мин белмим сезнең хәлегезне. Ир-ат кирәк егет кешене тәрбияләргә. Шуңа күрә инде менә мин әйттем, аның белән гел киңәшләшеп, аңа ниндидер бурычлар куеп өстенә, кечкенәдән, әгәр дә мөмкин булса, кечкенәдән менә аны өйрәтергә кирәк, ул җаваплылык ала торган. То есть гел әгәр дә ул үсә икән әнисенең решениесе белән генә, то есть әнисе бөтен әйберне решает аның өчен, аннан соң сам решу була. Давай поженимся да шикелле. Менә андый иратлар шулай кирәк түгел. Ират булырга тиеш. То есть без тәрбияләргә тиеш хәерле егетләрне дә, булачак инде безнең ир егетләребезне, һәм хәерле кызларны да, безнең булачак әниләребезне. Шуңа күрә бу кыска гына, бәлки безнең вакыт та әзрәк булгандыр бөтен әйтәсе сүзләрне. Иншалла киләсе елга тагын без сөйләрбез аның турында. 1 ел түзсәгез, 1 ел түзмәсәгез әйтерсез, тагын бер тапкыр оештырабыз. Гомумән инде әйтәсе килгән шул, без хәзер тәрбия чыганагы буларак, тәрбия бирүче буларак, инде үзебезнең балаларыбызга иң беренче чиратта Аллаһ Тәгаләдән дуа кылып сорап, чөнки иң хәерле тәрбияче, иң яхшы тәрбия бирүче бу Аллаһ Тәгалә. Һәм Аллаһ Тәгалә ул баладан, ул оныктан риза икән, анда без дә риза булабыз, сез дә риза буласыз, анда бөтен дәвани-дәвәтиләр дә риза була, күршеләр дә, туганнар да, бөтен халык риза булачак, әгәр дә Аллаһ Тәгалә ул баладан риза икән. Һәм инде үзебезнең сыйфатларыбызны иң хәерле рәвештә күрсәтеп, гамәлләр белән без тәрбияләргә тиеш. Кызларны кыз иттереп, егетләрне егет иттереп. Егетләрне булачак ирләр иттереп, җаваплылык алучы, кызларны инде аларны көчсезрәк зат иттереп. Кирәкми безгә кызлардан ирләр ясарга. Шуңа күрә инде сезгә дә Аллаһ Тәгалә үзегезнең тормышыгызда да хәерле, бәрәкәтле тормышлар насыйп итсен. Динебезне аңлаган хәлдә, инде шәригатебезне аңлаган хәлдә, менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһның зур рәхмәте сезнең белән берлектә, чөнки монда сезнең гаять зур көчегез, тырышлыгыгыз керә, вакытыгыз сезнең керә, менә балаларыгызны монда китерергә, һәм әлбәттә 100% алар менә монда бирелгән гыйлемне алып бетермәскә мөмкин. Аларның уйныслары да килә, йөгерәсләре дә килә, сөйләшеп тә утырасылар килә. Ләкин сез аларны мәчеткә китерәсез, Аллаһ Тәгаләнең йортына. Бер генә кеше дә Аллаһ Тәгаләнең йортына просто так килми. Сезнең йортларыгызга любой теләсә кем кирип утыра алмаган шикелле, монда да теләсә кем Аллаһ Тәгалә допускать итми. Аллаһ Тәгалә допускать итә кемнәрне үзенең йортына, якыннарын. Шуңа күрә кемнәр монда озаграк булалар, сезнең йортыгызда кемнәр озаграк кала ала? Сезнең бигрәк тә якыннарыгыз, әле кунып та калырга мөмкиннәр әти-әниләргә. Шуңа күрә кемнәр озаграк була, монда инде Аллаһ Тәгаләнең якыннары, яратканнар. Шуңа күрә инде Аллаһның рәхмәте булсын сезнең тырышлыгыгызга. Менә кайвакыт була авыр, тегендә дә китергә кирәк, монда да барасы бар, кибеткә дә барасы бар, тегендә эшлисе бар. Ләкин шуңа да карамастан, сез алып киләсез, монда дини гыйлем бирергә тырышасыз. Менә бу тырышлыгыгызны Аллаһ Тәгалә инде бу дөньяда да бәяләсен, иде әҗр савапларын насыйп итсен, һәм ахирәттә дә сезгә менә бу тырышлыкларыгызның, килүләрегезнең, кемдер иртә белән калдырып килә, бәлки йокысын калдырып киләдер, эшләрен калдырып килә, ләкин менә бу тырышлыгыгызның ахирәттә, кыямәт көнендә ничек сезнең балаларыгызның гамәлләрен күрү, аларның ахирәттә дә, бу тормышта да инде телибез, бу тормышта да инде хәерле балалар булып, хәерле егетләр, ирләр булып, аларның үсүен, иншаллах, шуңа күрә инде сезгә дә алар шатлык китерә торган. Сез дә канәгать булган хәлдә балаларыгыздан, һәм иң мөһиме, Раббыбыз Аллаһ та канәгать булган хәлдә яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде.